Татарстан кешергән үзгәртеп кору дәвре Совет системасының сүтелгән еллары кыска гына вакыт эчендә искиткеч зур үзгәрешләргә, кискен борылышларга сәбәпче була. Ул вакытта дөнья буйлап сибелеп яшәгән берничә миллион татар халкы да үзенең рухи, мәдәни дәртен, билгеләнешен тоеп уяна. Һәм бу яңа сулышның көче, үзгәреш җилләренең дулкыны Казанга караганда Татарстанның ире районнарында катырак, көчлерәк сизелә кебек. Нәкъ бу дәврдә КАМАЗ машиналары төзеп, гөрләп үсеп килгән, егетләренә 70 төрле һөнәр дә аз булган Чаллы каласы ни хикмәттер, милләтнең аңын, телен, халыкның динен, әхлагын кайтару юлына баса. Нәкъ менә биредә Татарстан язучылар берлегенең Чаллы бүлекчәсе оеша. Шушы еллар эчендә ул үз кочагында менә дигән, аякларында нык басып торган, аяк фикер йөрткән, милләтпәрвәр шагыйрьләр, язучылар тәрбияләп, үстереп чыга. Һәм бу очраклы хәл микән? Әдәбият ничек туры килсә шулай яраламы? Аңа үсәр, җитлегер өчен нинди шартлар кирәк? Һәм бүгенге татар әдәбиятына орлык салырдай җирлек бармы? Аның сүзе тормыш үзе кебек, гади дә, тирән дә, чын да, шуңадыр да һәр укучы бәгъренә үтеп керердәй, ниндидер бер сихри көчкә ия. Халыкның җан зарын, ачы язмышын, дәһшәтле үткәнен, билгесез киләчәген бер бәйләмгә үргәч, яңа гыйбрәт, яңа роман, гүя саф чишмә суда язучының күңел төпкәсеннән саркып чыга. Атналар буе районнарда йөрибез. Гөрләп тора мәктәпләр, халык килә очрашуга, клублардан китеп булмый. Ахырдан менә теге киләләр синең геройларыңны аерым сырыйлар. Моны языгыз, моның дәвам бардыр. Укуганы беленеп тора укучының. Мәктәп баласына укуганы беленеп тора. Әйткәнемчә, апа, әйтегез инде, ул герой хәзер кайда яши, ничек, нәрсә эшли, нинди китәм димә буенча миңа бик күп сораулар була торган иде. Апа, ул балерина бүгенге көндә Парижда, нишләп ята? Аның инде кызы үстеме икән? Ул монда Татарстаннан кайттымы? Менә конкретлаштырып сыйлар иде. 40 ел әдәбият мәйданында каләмен чарлаган, әдәбият үрләрен яулаган Нәбирә Гыймаддинованың үз тормыш бизмәне. Ул һәр дәвренең үз тәмен, үз билгесен, үз билгеләнешен белә. Чөнки аңа бу ярты гасыр дәвамында бер чиктән икенче чиккә тайпылып яшәгән, дәүләтләр, милләтләр үзгәрешен кичергән дәврдә яшәргә, язарга насыйп була. 70-нче еллар азагы Аяз Гыйләҗев, Гомәр Бәширов, Туфан Миңнуллин, Гариф Ахунов кебек әдәбият аксакаллары, аның каләм остазлары, аның фикердәшләре дәвре, татар язма сәнгатенең чәчәк аткан чоры. 15 миллион дәнә тиражлы, татар телендә саллы төпле китаплар, дәүләтнең уңай мөнәсәбәте ул вакытта һәр әдип үз эшенең әҗерен күреп, тоеп яши. Шуларның иң зурысы, иҗат кешесе өчен иң кадерлесе үз халкың арасында танылган булуың. Чөнки ул вакытта татар мәктәпләре эшләп торды. Авылларда, районнарда татар мәктәпләре бар иде, яимә алар күпләп иде. Безнең тикмәгән әйтмибез инде, безнең телнең бишеге барып авыл булды. Башка еллар белән бүгенге көнне чагыштырсам, без бүген дә чыгабыз. Менә бу зәхмәтле ширинә без әзрәк тоткарлап торды, ләкин барабыз без, чыгабыз. Барабыз, ничектер залларда ниндер бер җан юк кебек. Менә алар тыңлыйлар әлбәттә, алар көләләр дә, тыңлыйлар да алар әйме. Ләкин әйдәгез әле, сораулар бирегез. Сез минем бу әсәрне укыдыгызмы дисәң, тыңлык. Без әдәбиятка килгәндә, әдәбиятка мөнәсәбәт бөтенләй башка иде. Җитәкчелек тарафыннан да, халык тарафыннан да. Беренчедән, язган әсәреңне бастырасың икән, китабың чыга икән, яисә журналда басыла икән, аның каләм хакына, гонорар хисабына син тормышыңны алып бара ала идең. Безнең ул вакытта бер кайда эшләмәгән, бары тик иҗат белән генә шөгыльләнгән язучыларыбыз бар иде. Мәсәлән, Нурихан Фаттах, ул бары тик иҗат эше белән шөгыльләнде. Ондан соң Габдрахман Әбсәләмов, ул дистәләгән романнар язды, бер кайда эшләмәде. Чөнки шул романнарны язып, бастырып яшәп була иде, гаиләне тотып була иде. Бүген андый мөмкинлек юк дәрәҗәдә. Әдәбиятның бик абруйлы чагы. Язучы дигән исем бик зур яңгыр иде. Халык җыгылып укыдырга. Язгына, шәп кенә язый. Хәзер кызга чакырышы менә бүгенге килгән яшьләр белән чагыштырып карыйм да, без бәхетлерәк чорда яшәгәнбез язучы буларак. Хәер,
Бүген үлгән сыерны сагынып яшисе генә кала. Бүгенге заман укучысының китапка карашы үзгә шул. Язучы сүзе үтмәгән җирдә эшне көйләп җибәрү ифрат та авыр мәсьәлә. Кайчандыр 100 000 дана белән халык арасында таралган Казан утлары бүген 8 000 дана бастырып чыгаруга да Ходай жан биргәнгә җүн бирә дигәндәй шөкер кылып яши. Чөнки бу Россия күләмендә милли басмалар арасында иң саллы күрсәткечләрнең берсе. Тиражлар дөрес әйткәндә алар шактый гына кимәгән иде, соңгы елларда артты. Моның инде берничә сәбәбе бар. Әгәр үзебездән алсак, беренчедән бездә соңгы елларда шактый гына кызыклы әсәрләр басылды. Барбер безнең әдәби журналның ничек кенә тарату белән, аны рекламалау белән шөгыльләнсәң дә, аның төп тотып тора торган өлеше ул контентка, эчтәлеккә бәйле. Әле хәтта Казан утларына язылмый башлаган укучыларыбыз да Казан утларына кире кайттык дип янь сүз әйттеләр. Бүген һәр кемнең үз исәбе, заманасы шул. Дәүләт үз карамагыннан мәхрүм иткәч, гонорар сиясәтенә калган матур әдәбиятның кыйммәтен генә кем бәяләр? Татарстанда ел сайын язучыларга бирелеп баручы әдәби премияләр, стипендияләр берничә дистәгә җыела. Булар да әс кебек тоелса да, Россиянең күп кенә төбәкләрендә милли телдә язганнарга монысы да әле тансык. Bizne birigine Moskva Üniversitesi'de Rusçağa tercüme etmeyi. Hazır yazışı eğer de üzü yürüy olayken, sesinde akçası var iken, ul nindileri evren tercüme ettirip bastırgan mümkün. Lakin senin bugün bastırgan evreninde Rus edebiyatında isep kalınmıyor. Elek bizden şu çok Tufan Minnullin'de, Oyaz Gilajev'de, Gorki isimindeki Rusya premierlerini aldılar. Bugün onlar turunda uylauşu da yok. Bu yıl, soңғы yıllarda çıkan şunday ensiklopediyalar. Men kichkina chaqda qiziqsingan temalar bulsa, agar da menga Ruscha kitaplar o'qirga to'g'ri kelgani, Tatarcha kitaplar topib bo'lmaydi. Hozir biz bolalar uchun shunday kichkina pasillar turunda, mana menim tanim, etlardi. Mana turli temalarga bu endi Tatar tilini saqlov komissiyasi yordam bilan ishlangan ish. Biz uni butun bolalar bog'chalarini taratib chiqdik respublikada bo'lgan. Ham endi mana bugun 1-sentyabrga tag'in bir zo'r bo'lagimiz. Mana mening ortimda bunda bor 10 ensiklopediya har maktabga taratacakбыз. Сүремен кыйып, тешен кысып булса да безнең әдәбият үз юлыннан тайпылмады. Россия буенча шәхси нәшриятләргә ак юл биргән заманда да Татарстан төп милли нәшриятын саклап кала алган төбәкләрнең берсе. Бездә әле дә китапка социаль заказ елда үтәлеп бара. Язучыларыбыз кемнән ким, төшеп калганнардан түгел. Елда республикада бюджет хисабына 150 китап бастырыла. Әмма бу исемлеккә эләгү генә икенче мәсьәлә. Ул инде гафу итегез, кодрәт эше. Ел дәвамында нинди китаплар китапханәдән күбрәк алынган, күбрәк укылган, шуларның нәтиҗә буларак без менә ел китабы дип билгелибез, һәм ул безнең өчен ниндидер маяк булып тора, һәм киләчәктә без менә шушы аналитикага таянып эшлибез. Яшь язучыларны барлау, ул бит инде безнең киләчәгебез, аларны канатландыру. Шул ук вакытта классикларыбызны да онытырга ярамый. Бүгенге көн язучылары белән генә дөнья бетмәгән бит, аларны гына бастыру дөрес түгел. Классикларын да онытырга ярамый. Аннары мен инде үзем өчен безнең кибетләребездә менә шундый Муса Җәлилнең мабит дәфтәрләре, Тукай, ул инде гел сатуда булып торырга тиеш китаплар дип саныйм. Бу китапларның 80% диярлек китапханәләргә, авылларга, мәдәният учакларына таратыла. Кесә китапларын чыгару, әсәрләрнең электрон вариантлары, аудио язмалар, балалар өчен иҗат, китап сәүдәсен җайга салу. Бүгенге каланчадан карасаң, Татарстанда бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ишекләр ачык, ал да гөл укыгына. Әмма монысы бик күркәм эшнең иң күңелсез ягы. Әгәр дә синең милли мәктәп юк икән, әгәр дә без туган телебездә әдәбиятны укымыйбыз икән, тел буенча дәресләр керми икән, киләчәктә безнең әдәбиятыбызга кемнәр килер? Беренчедән безнең әле укучыларыбыз булмаячак. Татарча яхшы белгән, бөтен телнең үзенчәлекләрен яхшы аңлаган укучыларыбыз булмаячак. Икенчедән язучыларыбыз булмаячак.
Әгәр дә тел булмый икән, димәк язучы юк. Димәк шагыйрь юк. Шагыйрь булмый икән, димәк җыр юк. Әгәр дә инде тел белмий икән, язучы юк икән, драматург юк икән, безнең театрыбыз юк, кинобыз юк, телевидениебез, радиобыз булмый дигән сүз. Димәк, бөтенесе юкка чыга, бөтенесе кыйылып төшә. Әгәр дә тел мәсьәләсен хәл итмәсәк. Белгәнебезчә, бүгенге заман мәктәп системасында һәр татар баласына татар телен туган тел буларак сорап, гаризалап укыту чорында татар теленә иң күбе атнасына 3 сәгать каралган. Шуның 1 сәгате татар әдәбиятына бирелә. Бу вакыт кысаларында 40 минутта әдәбият белеме буенча төп программаның укучылар чиреген генә үзләштерергә җитешәләр. Монысы да бәләнең яртысы гына. Татар телен сайлап та, аны дәүләт теле, ягъни рус төркемнәрендә укучыларның исә уку планында матур әдәбият дәресе бөтенләй юк. Һәм иң аянышы, республикада нәкъ мондый төркемнәр елдан-ел арта бара. Бер зур адым ясалмый, безнең милли мәгариф системасы булмау бөтенесендә үтерә. Бөтенесендә битерә. Чөнки күп нәрсәләр сөйләп маташма. Әгәр дә милли мәгариф, мәгърифәт юк икән, милли үзаңы дип сөйләшү, ул икенче планга түгел, унынчы планга кала. Безнең беренче бала туганда әти-әнисендә бала туа, татарча теле ачыла, әбисе бабасы янында булса да, әти-әнисе белмәсә, балалар бакчасына бара, тел үзгәрә, тел юк, халык юк. Без телдән башка халык язарга маташабыз. Бик күп чыгымнар тотып, олай була алмый. Узган гасырның 80-нче елларында зурдан кубып оешкан Чаллы язучылары берлеге үсеп килүче яшь матур шәһәрнең һәр комплексында шәһәр җитәкчелегенә бер рус, бер татар мәктәбен булдырырга ярдәм итә. Бу мәктәпләрдә бөтен фәннәрне дә татар телендә укытуны оештырыр өчен, татар әдәбиятын тулы канлы фән буларак укытыр өчен, энесеннән җебенә тикле бөтен чарасын күрәләр. Чаллы Казаннан да узып гөрләп торган милли үзәккә әйләнә. Чәчәк белән бәхет кулларында, Чаллы килә, минем халкым язы, гөлләр сибеп барыр юлларыңа. Һәр тарафта татар сүзе, һәр тарафта милли иҗат. Балалар өчен көмеш кыңгырау газетасын чыгара башлыйлар. Аңа тау-тау балалардан язмалар килә, татар телен камил белгән, әдәбиятка мөкиббән, аның зур кодрәтендә тәрбияләнгән берничә буын үсеп өлгерә. Әмма милли мәгариф системасында туган телләргә карата вазгыятьнең үзгәрүе җан атып йөргән эшнең изен корыта, ихлас нияттән кайтара. Туйлар инде узган, туннар инде тузган, халыкның күңелен генә кем юатыр? Сезнең кайчан да бик атаклы гимназияләрдә дә татар теле дәресләре урынына теге татар мөхитен генә калдырып баралар шул. Siz аның белән килешәсезме, юкмы? Килешмибез. Менә 6-нчы класска хәтта бездә икенче бер шәһәрдә, икенче гимназиядә 6-нчы класска хәтта бер классны укыттылар татарча. 7-нче класста инде аларны инде башка телгә күчерү мәсьәләсе карала. Без инде хәзер бу мәсьәләне күтәрәбез, безнең иҗтимагый актив кешеләребез дә бар. Ничек тә менә шуны алга җибәреп булмасмы? Бердән бер мәктәп әле, Бердән бер мәктәп. Безнең татар мәктәпләре дигән мәктәпләр күп юк. Аның исеме генә бит хәзер. Алар яңадан исемгә калдылар. Һәм инде менә шу мәктәптә бер генә сыйныф. Онда да әти-әниләрнең бик нык активлыгы, җәмәгатьчелек бик нык активлыгы ярдәмендә генә. Нинди хәлсең бу? 250 мең татар торган шәһәрендә, бердән бер татар мәктәбендә, бердән бер татар сыйныфы. Бармак шартлатканнар, менә шу милли үзаң шунда кирде дә бикләнде. Ул бик зәгыйф һәм нечкә бер икән. Милли үзаң дигән әйбер. Милли үзаң менә фантасыма бер көлеп чыгарда, халык белән кинәт чәчәк атып җибәр дигән нәрсә, ул бик дөреслеккә туры килми икән. Милли үзаңны саклау өчен бик күп тырышлык кирәк икән. Ул бик зәгыйф әйбер һәм бик нечкә икән. Матур җәйге көннәрдә кайткан идем авылга. Кармак тора эленеп, күзләрне кызыктыра. Дәвәним шәл бәйләгән, чит-читләре бизәкле. Каян гына ала икән шундый матур бизәкне. Бураннары белән февраль килә, елый да ул, хәтта көлә. Сугыш афәтләрен сөйли безгә, тарихны безгә җиткерә.
Сак кына адым белән тәүге шигырьләрен язган бу балалар татар милләтенең ышанышы, өмете, алтын бөртекләре. 2015 елдан ил күләмендә ябыла барган әдәби оешмалар балалар өчен әдәби түгәрәкләр яр чалыда янә көйләп җибәрергә җөрьәт иткәннәр. Су тамып та буалар йыртыла, ташлар ярыла. Зәңгәр бизәкләрдән көн агыла талгын. Утсыз тәрәзләргә, төнге пәрдәләргә борылам да карыйм, борылам да тагын. Җыр телле, бай табигатьле, игелекле нечкә күңелле халыклы, татар мәктәпле, матур әдәбиятле Актаныш төбәгендә туып үскән яшь шагыйрә Лилия Гыйбадуллина милләтләр телен саклау буенча комиссия уздырган тәүге әдәби бәйгенең 4 номинациясендә җиңүче дип табылды. Татар әдәбияты ышанычлы кулларда дигәнгә ышанасы килә. Сыңармадык микән генә. Бүгенге мәгариф тормышы, бүгенге җәмгыятебез бу ноктада кала алмый. Мин үзгәрешләр көтәм. Мин барыбер шул милли мәгарифкә кайтырбыз, шул юлга киридән әйләнеп кайтырбыз дип өметләнәм. Чөнки бу утопия. Соң түгелме? Соңрак, әзрәк соңладык. Бу хатаны кем генә төзәтә ала? Без пыр күбәлеп әркеп шабыз, ләкин безнең кунырга шәшәгебез юк. Беләсем, шәшәк юк безнең кунырга. Менә кай вакытта шушы әйберләр йылысыны китерә. Туган телдән читләштерү ул бөтенләй кешенең хукукларын кысу дигән сүз. Кешегә табигать тарафыннан, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән хукук бар, бу дөньяда яшәү хукугы. Һәм аңа тел бирелгән икән туган телендә, тел ачылган икән, шул телдә ул яшәргә тиеш, сөйләшергә тиеш, укырга да, белем алырга да. Тырышу бар. Мин әйтмим, безнең менә җитәкчеләрнең дә татар теленең булуын телиләре. Ләкин яра бик тирән кергән. Безгә бит инде теге халык саны исәпләп алганда төрлечә мисаллар китерделәр. Менә шундый халык бар, ул телен белмәй, ләкин үзен шул халык вәкиле дип саный. Безне шулай дип күрәселәр килә. Безнең алай дип күрсәтәсе килмәй, безнең тел өчен әле көрәшәсе килә. Мына берничә дистә ел элек тарихи күчеш чорының башында торган әдәби берләшмәгә кергән әдипләребезнең, язучыларыбызның саны 100-гә дә җитми. Бүген исә язучылар берлегендә 300-дән артык кеше теркәлгән. Һәр вакытта да сан сыйфат белән бәйле микән? Моның турында без бүген язучылар берлегенең рәисе, атаклы шагыйрь Рыкаил Зәйдулла белән очрашып сөйләшергә булдык. Рыкаил әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Рыкаил әфәнде, менә бүген әйтәләр бит. Укучыларына караганда язучылары күбрәк диләр. Бу әлбәттә шаяртып әйткән сүз. Язучыларның күп булуы ул безне сөендерә. Әгәр дә укучы күп булмаса, язучы да күп булмый. Алар бер-берсе белән бик нык бәйләнгән. Аннан соң укучы бит ул бар, менә ничектер мавыктыргыч әсәрләр укучы, бар аңлап, фикергә төшенеп укучылар. Андый укучылар инде ул безнең менә соавтор, автордаш дисәң дә була. Шуңа күрә әлбәттә андый укучыларның кимүе күзгә ташлана, сүздә юк. Моның өчен иң беренче мәктәп кирәк. Мәктәптә ана сөте белән кергә тиеш татар теле, татар әдәбияты. Шуңа ул кеше инде беркайчан да менә бала чагында әдәбиятка җәлеп ителә икән, әдәбиятка мөкиббән булып үсә икән, ул хисне ул беркайчан да югалтмаячак үлгәнче. Шуңа күрә безгә әлбәттә иң беренче мәктәпләр белән эшләргә кирәк. Рыкаил әфәнде, менә бу мәктәп темасына күчкәч, бүген бит татар төркемендә укыган бала әдәбиятны 1 сәгать укый атнасына. Әгәр дә ул рус төркемендә укый икән, хәзер татарлардан күбесе рус төркемнәрендә укый, ул вакытта алар әдәбият бөтенләй укымый. Бу бит инде әдәбиятыбызның, халкыбызның бер фаҗигасы түгелме соң? Бу бик аянычлы хәл һәм әлбәттә әдәбиятның да, безнең милләтнең дә киләчәгенә ниндидер шик уята. Шулай булса да, без бит инде тормышка өмет күзе белән карарга өйрәнгән, һәм ул дөрес тә, өмет ул иң соңыннан үлә диләр бит. Шуңа күрә безнең татарда бер мәкаль бар бит, дөнья куласа әйләнә дә бер баса ди. Без инде гел яхшылыкка өмет итәбез. Безнең буында, безнән соңгы буында эзелеп китүе шушы 1000 еллардан килгән чылбырның ул әлбәттә бик зур геосәяси хәтта фаҗига булыр иде. Шуңа күрә без әлбәттә көрәшне туктатмаячакбыз үзебезнең телебез өчен, үзебезнең халкыбызның язмышы өчен.
Бүген сез каләм белән генә көрәш алып барасызмы? Элек-электән бит язучылар, алар бит бик зур, бик актив җәмәгать эшен алып барганнар. Районнарга чыкканнар, авылларга барганнар, авыл кешеләр белән очрашканнар. Бүген бу эш алып барыламы, юкмы? Һәм ул никадәр менә язучылар берлегенең вазифасы булып тора? Безнең вазифа нәрсә язучылар берлегенең? Безнең вазифа әдәбиятыбызны, бигрәк тә хәзерге әдәбиятны популярлаштыру. Үзебезнең Татарстан җирендә генә түгел, бүтән төбәкләрдә дә, татарлар тупланып яшәгән төбәкләрдә һәм әлбәттә чит илләрдә дә. Димәк, чыгып йөрисең дә, әйме? Без әлбәттә һәр вакыт юлда, менә безнең сайтны караган кешеләр белә, без һәр вакыт сәфәрдә, минем үземнең хәтта инде язарга да вакытым юк. Менә бер мәзәк сөйләп алам, бер мәктәп директоры килгән иде, очрашуга чакырып, "Аркайлар, мин сезнең белән күптән таныш. Әле ул вакытта сез язучы идегез", диде. Мин инде хәзер теге әдәби чиновник дигән бер ишарә булды инде ул. Ләкин әлбәттә типпеш язу булырга тиеш. Аннан соң тагын бер вазифа безнең әлбәттә менә язучыларга хәлдән килгәнчә язарга шартлар тудыру, мөмкинлекләр тудыру. Ул мәсьәләдә дә эш бара. Конкурслар үткәрү, менә Аллага шөкер, татар телен хәзер инде атала башка, Татарстан яшәгән башка халыкларның телләрендә үстерү һәм саклау комиссиясе, бигрәк тә Марат Гытыфулы Әхмәтовның ярдәме белән, инициативасы белән бик зур конкурс үтте. Быел без аңа йомгак ясадык. 1000 ярым әсәр килде. Һәм бөтен номинация драматургиянән кала, бөтен номинациядә бу конкурс гаҗәеп яңа исемнәр пәйда булды. Ул безне сөендерә. 15 роман язылды. Шуңа күрә ул бит инде менә бу матди яктан да стимул. Конкурсның приз фонды 10 миллион күләмендә иде. Ләкин бәйгеләр ул гел булып тора торган әйбер түгел бит. Ул дәүләт тарафыннан нидер системага салынган әйбер булырга тиеш түгелме соң? Ну без яңадан менә президентка мөрәҗәгать итәбез. Яңадан үткәрергә шул конкурсның системага салынган булырга тиеш, сүздә юк. Менә бүгенге көндә Россиядә иҗат әһелләре дигән, иҗат кешеләре дигән гомумән закон юк. Ул законны үз вакытында Ельцин чорында әле проектын кабул итмәкче булганнар иде, ул тукталып калган. Менә әйтегез әле, менә әгәр дә андый закон булса, һәм әгәр дә шагыйрь һәм язучы менә һөнәрләре, алар рәсми рәвештә һөнәр булып язылса, ул вакытта менә дәүләтнең дә мөнәсәбәте үзгәрмәс иде микән? Бу ике яклы әлбәттә. Мөнәсәбәт үзгәрер иде. Мәсәлән, Совет вакытында без яхшы хәтерлибез бит инде. Бар СССР язучылар союзы иде. Без, мәсәлән, Татарстан язучылар союзына кирү дигән нәрсә юк. Башта СССР язучылар союзына кабул ителә Мәскәүдән. Аннан соң инде ул автомат рәвештә Татарстан язучылар союзы членына әйләнә. Һәм әлбәттә игътибар, анда иҗат йортлары һәм башка теге матди стимуллар бик зур иде. Хәзер ул андый хәл була аламы? Әлбәттә минемчә була алмый. Кызганычка күрә сафлар әлбәттә сирәгәя бара һәм барачактыр дип уйлыйм мин, ләкин менә теге гөрләп яшьләрнең килүе, менә килеп алдылар алар 90-нчы елда пәйда булган безнең теге милли үзаң уянганда мәктәпләрдә әле татар тел әдәбияты рәхәтләнеп кергәндә Казан шәһәреннән дә бар иде. Туып үскән кешеләр әдәбиятка килделәр. Татар телендә язучы, рус телендә язучылар инде алар булай да бар. Шуңа күрә мин инде тагын кабат-кабат мәктәп димин. Икенче яктан караганда, менә бу иҗат союзлары турында закон турында сүз барды. Аны инде бик күпләр күтәрде, дәүләт думасында Кобзоннарның күтәргәнен хәтерлим мин. Әгәр дә нинди бер бердәм монолит оешма тизелә икән, ул әлбәттә дәүләт контроль астында булачак. Ул дәүләт контроль инде хәзер дә бар әлбәттә. Бу инде теге совет заманының бер вариантына әвереләчәк. Матди як әйбәт булсын дисәк, күп язырга һәм халык укырдай әсәрләрдә язарга кирәк. Амин, шулай булсын инде, Ркаил әфәнде. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы атаклы шагыйрь, Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла иде. Бүген Шулман елгасы тынычсыз, кояш нурларында уйнаклый. Аның нинди көчкә ия булуын һәр беребездә тоя. Ул ташларны ярырга, ярларга бәреп чыгарга сәләтле. Аның көченә, гайрәтенә сокланасы гына кала. Татар әдәбияты ул зур, көчле елга сыман. Әмма бу елганың төбе генә күренми.
Ул хәрәкәтсез яткан тонык күл кебек, аны билгесезлек, аны ләм баскан. Ни дисәң дә, бүген безнең әдәбият шактый катлаулы, вакыйгаларга, шәхесләргә бай, кырыс, гаделсез, әмма мәгънәле гомер кичерә. Сабак алырдай гомер. Агым сулары кебек бу дәврләр дә агып китәр. Күзләр, ниятләр, төпләр ачылыр, аныкланыр. Халыкның уңдырышлы җиргә төшәрдәй тук орлыгы булса, ул һәр хәлдә шытмыйча калмас.